Кайбыш районының коммерциялы булмаган ышаныч, өмет һәм мәхәббәт үзәге эшчәнлеге республика күләмендә дә танылу алды. Күптән түгел оешма җитәкчесе Надежда Ермолаева Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов премиясына лаек булды. Бу аларның 10 ел дәвамындагы даими эшчәнлеккә бәя. Ел сайын әлеге оешма районда яшәүче гаиләләр белән бик күп чаралар үткәрә. Шуларның берсен Мөршидә Җиһан да күреп кайтты. Гаилә ул игелек һәм мәхәббәт мәйданы дип аталган проект Кайбыш районында яшәүче гаиләләргә ярдәм итү максатыннан эшләнгән. Кайбыш районы тавышы дип аталган җырчылар фестивале шул проект кысаларында оештырыла. Әлеге фестиваль теләге булган һәр гаиләгә сәхнәгә менеп карау мөмкинлеге бирү белән аерыла. Сегодня мы провели. Безнең оешма төрле юнәлештә эшли. Бүген Кайбыш районының авыл җирлекләрендә яшәүче гаиләләр өчен фестиваль үткәрдек. Һәр кеше үзенә күрә талантлы. Без аларга район сәхнәсендә чыгыш ясарга мөмкинлек бирәбез. Фестивальдә катнашучыларның кайберләре сәхнәгә беренче тапкыр аяк баса. Күп милләтле районыбызда бит инде төрле гаиләләр бар. Әйтергә кирәк, бераз гына кыенлыклы гаиләләр дә бар. Чөнки ятим балалар алган гаиләләр бар. Аларга бит инде үзебез яктан ниндидер ярдәм кирәк. Менә мин әйтер идем, районыбызда социальный блок ягын, менә социальный ягына ярдәм итә торган, менә бу Некармийский оешма төзелде, ул аларның беренче ярдәмчеләре. Фестиваль конкурста катнашучылар арасында җиңелүчеләр юк. Барысына да махсус дипломнар һәм бүләкләр тапшырыла. Гаилә кыйммәтләрен барлауда әлеге конкурс зур этәргеч ди оештыручылар. Мөршидә Җиһан, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары.